Her төбәкнең үзенең күренекле шәхесләре була. Алар турында горурланып сөйлиләр, кылган гамәлләрен хөрмәтлиләр, яшь буынны да шулар үрнәгендә тәрбияләргә тырышалар. Сүзебез зур хезмәт юлы үтеп 23 ел Биектау районын җитәкләгән Габдрахим Мортазин турында. Шушы көннәрдә генә аның туган йортына истәлек тактасы куелды. Тулырак хезмәттәшебез Фәннур Хәсәнов видео язмасында. Аны бер Абдрахим гына İhtibari түгел, bütün anın bile birge işleyen veteranlarga bu ihtibar. Биектау ягы үзенең күренекле шәхесләре белән данлыклы. Алар турында бу дөньяда алар яшәгәннәр икән юкка түгелдер дип, шигырь юлларын бераз үзгәртебрәк әйтәсе килә. Хикмәт шунда, ул яшәешне ниләр белән бизебездә, кемнәр белән аралашабыз, нинди эзләр калдырып үтәбез. 1965 елдан 25 ел дәверендә район белән җитәкләгән, аны оештырган, үстергән кеше райкомның беренче секретаре Габдрахим Мортазинович Мортазин турында сүз бара. Һәм менә аның, әгәр дә ул исән булса, былтыр декабрь аенда ул вафат булып китте 95 яшендә. Менә 95 яшь тулды аңа кичә. Җомга көнне без инде район җитәкчеләре, актив һәм инде бергә эшләгән хезмәттәшләре җыелышып аның туган авылына, ул безнең район кешесе Мүлмә авылына барып зират кылып кайттык. Анда инде район җитәкчелеге тарафыннан куелды Әминә ханым тормыш иптәше белән бергә бик матур таш. Инде бүген дәвам итәргә булдык. Аны искә алу кичәсе, җитәкче, укытучы Габдрахим Мортазин дигән бүген менә кичә шара үтәчәк. Дога булып ирешсен һәм бу бит инде бик кирәк районда тәрбия эшләре алып барганда да яшь буынга, балаларга эшләгән кешенең кадерен белергә кирәк. Истәлек тактасы ачылганнан соң искә алу кичәсе район мәдәният йортына күчте. Истәлекләр белән уртаклашу, шәхесебез белән шул чорда яшәгән һәм эшләгән кешеләрнең чыгышлары кичәне тагын да тулыландырды. Бу урында кыскача гына аңлатма биреп үтү урынлы булыр. Габдрахим Мортаза улы Мортазин 1927 елда Татарстанның Арча районы Мүлмә авылында дөньяга килә. 14 яшеннән колхозда эшли башлый. 1944-1950 елларда Совет армиясында хезмәт итә. Партияның Татарстан өлкә комитетында, аннары Биектау районында комсомол һәм партия эшләрен алып бара. Соңрак югары партия мәктәбен тәмамлагач, Биектау районын җитәкли. Biz bu kişiye бурычлы. Biz her vakitte ılık işlerini zorlav, hürmetlov, onun terbiyesi. Şuna göre o niçe gidip terbiyeleyen biz anında şulay Bakı Dünya Küçükse de anı şulay zorlav, hürmetlerine nasip bulsun. Кеше язмышын без үзгәртә алмыйбыз, аның турындагы хатирәләрне саклап, һәр даим яктырту, яшь буынга җиткерү безнең кулдан килә. Күпләр өчен Габдрахим Мортазин таләпчән, хәтта кырыс, җитди, үз сүзендә тора торган җитәкче буларак истә калды. Шулай да һәркем аның нечкә күңелле, якыннары өчен җан атып торучы, җырга, моңга гашыйк, яхшы гаилә башлыгы, чын ират һәм оста куллы шәхес икәнен беләбез. Тормыш юлында башкарган эшләре дә бихисап булды дигән сүзләр һәр чыгышта да ассызыкланды. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.